Яңа ғасыр каналында халқыбызның яратқан тапшыруы Жырлыйық әлі. Әйдәгіз достар біргелі. Жырлыйық әлі. Саулармысыз мұқтарам милләттәшләр, һәммәгезгә дә сихәтле яллар теләп біз башлыйбыз. Әлбәттә инде біз бүген җырлыйбыз, Аллаһны да түгел рәхәтләнеп күңел ачабыз, ял итәбез. Бүген бит бездә бәйрәм, бүген бездә Жырлыйық әлі. Әссәләму алейкум, жыр, моң сөйеше, татар халқы. Бездән сезгә ялкынлык ойнар сәлам. Hürmetli dostlar, şəhərdə yaşab, avulumnu sağınam deyip jırlauşılar bik көп. Bugün biz sizni туган авылларында гомер итеп, туган якларының güzelligine дан jırlauшы həvəskərlər белән таныштырып китәрбез. Инде бүгенге тапшыруның төп кунаклары Мамадыш районы Шәтче авыл җирлеге берләштергән 7 авылда хезмәт куючы үзешчән артистлар. Менә алар әйдәгез әле көчле алкышлар белән сәламли күзләрен. Ирак араларына якын итеп килүегез өчен зур рәхмәт сезгә. Сезне күрүебезгә бик тә шатбыз. Беренче уенчыбыз Резида Габайдуллина. Алкышлар сезгә, кызлар. Икенче уенчыбыз Гөлзада Сәмигуллина. Өченче уенчыбыз Альбина Валиева. Сән сау килеп җиттегезме, кызлар? Хәлләр, кәефләр ничек? Жырларга әзер инде сез? Әлбәттә әзер. Жырларны өйрәндек. Урамда җәй бар, табигать кояш нурларына төренеп рәхәтләнеп ял итә безнең кызларыбыз да матур итеп киенеп килгәннәр. Рәхмәт сезгә. Инде шулай ук бүгенге студиябызның кунагы Шәтче авыл җирлеге башлыгы Валерий Васильевич Шырыков. Рәхим итегез. Авыл җирлеге турында бер-ике кәлимә сүз белән генә таныштырып китегез әле, рәхим итегез. Саулармысыз? Исәннәрмесез? Безнең Шәтче авыл җирлеге барлыгы 7 авылны берләштерә инде әйтеп киткәнегезчә. Шушы авылларда барлыгы 1200 кеше яши. 4 керәшен авылыбыз һәм 3 татар авылыбыз бар. Инде җырга, моңга, сәнгатькә гашыйк кешеләр яши безнең җирлектә. Менә шушы сәнгатькә гашыйк кешеләрнең берничәсен генә булса да күрсәтергә дип, бөтен Татарстанга, бөтен илгә кутанытырга дип, сезнең җырлыйк әле тапшыруына килдек. Менә шул җитәкче шундый булырга тиеш ул. Бик кызыксындырып кына куйды, барсы белән дә таныштырып та бетермәде. Рәхмәт сезгә. Кичә барышында без алар белән якыннанрак танышырбыз һәм дә инде әлбәттә сезнең белән дә. Рәхмәт. Рәхмәт. Уенчылар әзер, җәмәгать, музыкантлар урыннарында. Әйдәгез әле. Үзебез шәрәхәт итеп Жырлыйк әле. Жырлыйбыз әлбәттә, ләкин иң баштан уенның төп шартлары белән танышу кирәк. Телевизион музыкаль уен 3 төрле бәйгедән тора. Һәр бәйгедә 3 биремгә төгәл җавап биргән уенчы 10 балл ала. Димәк инде уенның һәр өлешендә ничә балл? 30 балл алу мөмкинлеге бар. Беренче өлеш безнең Тыңла әле дип атала. Тапшыруыбызның авторы Нәҗип абый безгә халык көйләрен уйнаячак. Ә сез инде аны аңлап алып, төгәл итеп исемен әйтеп бирергә тиеш буласыз. Hey, Мамадышлар өчен халык җырлары инде ул. Өстәлдәге музыка уен коралларын кулга алабыз. Әйдәгез. Уйныйбыз. Шыңлатып карыйк әле, уйнап карыйк. Менә нәкъ шушылай итеп җавапның әзерлеген белдерәбез һәм төгәл җавабын искә төшерәбез, җәмәгать. Төгәл җавабы искә төшкәч кенә җырлап карыйбыз. Бүген сез көндәшләр бер-берегезгә ишеттермәгез. Иштән генә җырлагыз. Инде уеныбызны башласак та ярыйдыр. Тыңла әле. Тыңла әле. Бу Кининди җыр була. Игътибар белән тыңлыйбыз. Нәҗип абый сүз сиңа беренче көй. Әйе, беренче булып Гөлзада ханым Өлгеррәк булды. Үй артында шымыртым. Шымыртым. Дөрес, дуслар. Афәрин, афәрин. Алкышларысыз. Альбина ханым
Біле алырым бекен азатты бұршылып тұрған ие, башлаганчы бик рәхәтләнеп. Сезнең дә җавап шул идеме? Әйе. Алга Ләкин таба да Гөлзада шулай. ханым өлгер булды. 10 балл сезнеке. Тәбриклибез. Тәбриклибез. Молодец. Аллага шөкер, уеныбыз башланып китте. Ә хәзер инде уеныбыз шартлары буенча җырны бергәләп җырлыйбыз. Şeşeklerge teң kızlarımız bugün bizde konakta. Мамадышлар булдыра дип әйтергә мәлімин. Әйе. Рәхәт тә инде безнең эш. Киләбез шулай рәхәтләнеп, моңлы ханымнарга кушылып җырлыйбыз. Шулай дөрес әйтәсең, Азат. Ә без алга таба барабыз, дуслар. Алда икенче көй. Әйдә, Нәҗип абый. Малай. Татар халык жыры Илкәй. Молодец, Гүлзада. Гүзәл ханым, инструмент кулдашы ул. Минеке бит ул. Әйе. Гармон минеке ул. Уен коралы белән. Альбина ханым, онытты уен коралын гомумән. Мен вообще ұнаттым, мен кейін келіп шығам. Гүзәл ханыма 10 балл, нәтижеде 20 балл. 20 балл.
булдыралар кызлар. Татар халкының бийик җырчысы Илхам Шакиров Финляндиядә яшәүче татарларның әлеге җырын, Илкәем җырын утып безгә алып кайткан. Әлеге җыр яңгырап үтте. Инде алга таба нинди җыр булыр икән, кызлар? Игътибар белән тыңлыйбыз. Уен коралларын кулга алабыз, Резидә ханым. Беренче өлешнең соңгы көе кызлар. Ага, бөттемез кызларның уяндылар, әмма дә ләкин бу юл инде Альбина ханымның бәхете. Елмайды? Әйе. Шымабас. Елмайган. Хәзер елмайган. Нәтиҗәдә 10 балл. Әйе. Әле беренче 10 балын гына ала безнең Альбина ханым. Күтәренке нотада инде безнең беренче өлешебез азагына да якынлашты һәм көтеп алынган парлак мизгел вакыты беренче уенчыбызга Резидә Габайдуллинага килеп җитте. Яңа гасыр каналы һәр уенчыга парлак мизгел вакытын бүләк итә. Үзенең җырлау осталыгы аша бөтен татар дөньясына күренү мөмкинлеге йолдызлы мизгел дип атыйбыз без аны. Резидә ханым белән якыннанрак таныштырып китәр өчен сүзне Шәтче табиблык амбулаториясенең баш табибы Артур Васильевич Васильевка бирәбез. Саулармысыз? Ай, Артур әфәндене яраталар мала. Саумысыз, рәхим итегез. Хөрмәтле иптәшләр, Резидә ханым Габайдуллина кебек кешеләрне искә алган вакытта, алар турында сүз чыккан вакытта миңа бер әйтем искә төшә. Кайда туган, шунда кирәк булган. Менә бу нәкъ Резидә ханым турында. Ул инде шушы үзебезнең җирлектә туып үсеп, Шәтче урта мәктәбендә белем алганнан соң үзенең белем алуын Алабуга медицина училищесында дәвам итеп, аны бетереп, каядыр бәхет эзләп йөрмәде. Үзебезнең төбәккә кайтып, җиң сызганып хезмәт итә башлады. Ул бүгенге көндә Иске Мачалкина фельдшер-акушер пунктының мөдире булып эшли. Ике авылга, Иске һәм Яңа Мачалкин авыллары хезмәткәрләренә, халкына медицина ярдәме күрсәтә. Аны тирән профессиональ белеме, аны төгәл иттереп үзенең эшендә, үзенең хезмәтендә куллана белүе, аның халыкка булган матур профессиональ карашы һәр вакыт аерып тора. Үзенең иҗтимагый тормышында да күпләребезгә үрнәк шәхес Резидә Габайдуллина. Бүген тормыш иптәше ирек белән матур гына иттереп яшәп яталар үзебезнең Шәтче авылында. Бер уллары, бер кызлары үсеп җиттеләр бүген көндә. Кешеләрнең иң матур бәхете, иң зур бәхете алар әби белән бабай. Шуңа бүген көндә әби белән бабай оныкларын тәрбияләп, үзләренең балаларына ярдәм итеп, бергә матур итеп яшәп яталар. Бик зур рәхмәт сезгә. Хәзергә сезнең бәхетегезне сынайбыз, Резидә ханым. Игътибарыгызны экранга юнәлтегез. Анда сез төрле музыка уен кораллары күрерсез. Күңелегезгә хуш килгәнен сайлап әйтегез әле. Гармун. Гармун диде. Талиян гармунны сайлады.
Вау! Афәрин. Менә 0 түгел. Инде хәзер сез Альбина ханым белән тигезләштегез. Баянда районыбызның күренекле баянчысы Рөстәм Гыйниятов. Хәтердә ул тыныч айлы кичләр, хәтердә бормалы суюлар, онытылмай беренче саф мәхәббәт, онытылмай ак идел сылавы, онытылмай беренче саф мәхәббәт, онытылмай ак идел сылавы. Ул мине утларда яндырды да, тилмертте аерылу газабы. Нигә соң чәчкәдәй саф сөюнең кавышу булмады азагы? Нигә соң чәчкәдәй саф сөюнең кавышу булмады азагы? Юлларда киртәләр очраса да, күңлегез булса да яралы, сез искә алыгыз яшьли сөйгән, беренче яраткан ярларны. Сез искә алыгыз яшьли сөйгән, беренче яраткан ярларны, беренче яраткан ярларны. Субханалла, нинди талантлы җырчылар яшеренеп ята икән Шәтче авылында. Үзе табип, үзе матур итеп җырлый. Сокланырлык дуслар. Жырындагы сыман Агидел Сылуы. Студиябызның моңлы сандугашы Резида Габайдуллина. Алкышлар сезгә. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Инде күп тамашачылар беренче мәхәббәтләрен искә алгандыр әлеге җырны ишеткәч. Ә без алга таба барабыз дуслар. Алда икенче өлеш, ул безнең уйла әле дип атала. Димәк инде бу өлештә безнең төп уенчылар тыңламыйлар, яхшылап уйлыйлар. Ярыймы? Чөнки экранга аерым бер җырдан сүз тезмә чыгачак. Ә сез бу сүз тезмәнең кайсы җырдан икәнен аңлап алып, төгәл итеп исемен әйтеп бирергә тиеш буласыз. Беренче өлеш инде безнең җырның көен яхшы белү кирәк булса, икенче өлештә сүзләрен яхшы белү кирәк. Кайсыгыз әлеге өлкәдә өлгеррәк булыр икән, кызлар тикшереп карыйбыз, уен коралларын кулга алабыз һәм икенче өлешне башлыйбыз. Уйла әле, бу сүзләр кайсы җырда? Игътибар белән карыйбыз, укыйбыз һәм тиз генә әйтеп бирәбез. Барсам да дигән сүз тезмә чыкты. Әлеге җавап. Кая барсам да. Әле кызлар белмәй. Кая барсам да канат. Минем җыр.
Şulaymı? Әйдәгез сезнеке ханым. булган. Язмыш. Yazmış. Aferin. Bik kıyısılanıp kına bu benim jır dep cevap berdiniz. Hem tügel cevabınız için 10 bal, neticede 30 bal. Tebriklik. Gülcan Зада ханым. ханым инде хәзер рәхәтләнеп җырлый. Кешеләрне кысып быза да алкышлыйк. Ак көндәш белән көнләшәбез, шулаймы? Әйдәгез җырлыйк әле. Qarali, o'zlari jırlanğan jiksiyini alqışlaylar. Молодцы. Әйбә җырладыгыз, шулай әйбә җырладыгыз. Сынатмыйлар, моңлы җырларны да матур итеп җиренә җиткереп җырлыйлар. Дәртлеләрен дә афәрин сезгә. Рәхмәт сезгә, рәхмәт кызлар. Рәхәт сезнең белән. Алга таба барабызмы? Уен коралларын алабыз, алга таба барабыз. Икенче өлеш, икенче сорау. Әйе. Йөргән чакта. Сорман буе. Ашыкмагыз кызлар, төгәл җавап бирмәгән чиракта. Ашыкмагыз яма. Төгәл җавап түгел. Алга таба карыйк әле. Сахраларда йөргән чакта. Беләсезләргә җырны. Сахаралар. Уен коралы белән селкеттегез, һәм уйлагыз. Әйдәгез, Фриза ханым. Селкетик. Сахраларда ялгыз йөргән чакта дип башлана әлеге җыр. Уйлап түгел. Ашыгал тагын. Эх, матур җыр. Бик моңлы җыр, бик матур җыр. Без аны белә, исемен белмибез. Исләрен. Туган юк. Яшьлегем хисләре. Яшьлегем хисләре шул, Гөлзәдә ханым. Янәдән сез дөрес җавап бирдегез һәм янәдән сезгә 10 бал өстәле, нәтиҗәдә 40 бал. Фриза ханыма ярдәм итәсе киләде. Телешендә гына тора бит ул менә. Телешендә гына. Шушы җиргә килеп баскачтын гомумән онытыла бит ул. Шул.
Kızlar hiç sınatmılar, barısında bileler, rahatlanıp şırlıylar. Indi ikinci ölüşünün soңғы сұрауы да келіп жетті. Үшінші сұрауы иқтибар белән карыйгы. Үзем эчми Берер идем Ул белән. Уйын құралы білән. Татлы суын үзем эчми берер идем туган халкыма. Исеме кирәк хәзер. Түгел исеме туған. Илем. Туған жерім, туған илім. Әлбәттә дұрыс жамағат. Әлбәттә дұрыс. Резида ханым дұрыс. Ялғы жауап бере алмай. Тәбриклейміз, құтлейміз, нәтижеданың 20 бал. Ой, рахмет. Ой, рахмет. Жырны шушындай вальс темпында тибрәндіріп, рәхәтләндіріп жырлатқан үшін жырлық әлі тапшыруының музыкаль-инструменталь ансамбліне де рәхмәтләрі бізді жеткірек әлі тұстылар. Кириллов Николай, Марсель Шамсуддинов, Нәжибов Нәдіреттинов. Рәхмәт сізге. Әлгі мезгілде біздің инде екінші үліші бізде озағына яқынлашты. Демек инде парлақ мезгіл үліші Гүлзада ханымға келіп жетті. Гүлзада ханым турында таныштырыр үшін сіздің янәдән Валерий Васильевичқа береміз. Рәхим итегез әле. Гүлзада ханым турында бик күп сүзләр әйтергә була. Гүлзада бүгенге көндә шәтче урта гомуми белем бирү мәктәбендә башлангыч сыйныфларга белем һәм тәрбия бирә. Гүлзада ханым әле ул матур гына җырчы түгел, ул бик матур иттереп баянда да уйный. Балаларны баян серләренә дә өйрәтә. Гаиләләре белән сәнгатькә гашык, бик тә булган гаилә дип әйтәсе килә. Хәзер инде аның үзен тыңлап карыйк, бик матур җырлый. Рәхмәт сезгә. Хәзер инде барыбыз да Гөлзада ханымның җырлавын көтә шулаймы дуслар, ләкин җырга күчкәнче без Гөлзада ханымның бәхетен сынайбыз. Рәхим итегез, Гөлзада ханым, игътибарыгызны экранга. Безнең баллар алмашынып тора. Әйе, инде гармон артында 10 бал дигән сүз түгел, 0 да булырга мөмкин. Әйе, 0 да бар арасында. Сезгә куркасы юк. Бүген безнең динебез юк. Скрипканы сөйлим әле мин. Рәхмәт. Сез бик игътибарлы. 20 бал. Менә. Менә бит ничек бәхет елмайды, хөрмәтле дуслар. Нәтиҗәдә Динә сезгә ерактан үзенең 20 балын җибәрде. Сез аны ул сезне ярата димәк, нәтиҗәдә 60 бал. Парлак мизгел. Biz beş balamızdır.
şaqta biz enkeynin bir şadlığı idik bir koyğısı bulduk koy şaqta Hazır indi jitken boğalar biz Tunaqtına enkey yanında Enkeylerinin yüreğine Yaxşılıklı jilgan barsında Salaqtına bitirirlik tügel Enkeylerden kurgen izgelik Enkey bizni sünnen alıp qaytkan Sün suunda yuvan iğelik Sanaqına bitirirlik tügel Enkeylerden kurgen izgelik Enkey bizni sünnen alıp qaytkan Sün suunda yuvan iğelik Enkey bizni sünnen alıp qaytkan Sün suunda yuvan Gülzada Samigulina, hürmetli tamaşaçılar. Oy Gülzada hanım. Oy. Yürek kılların tibrendirdiniz size. Mine ne için yaratan men jırlık әлі тапшыруын, eyme. Ул да bu sattығы Oğullardan köpme katnaşuşçılar kile. Hem şuların arasında iskitkiş matır jırlauşlar var. Ey iskitkiş. Rəhmət sizге Gülzada. Rəhmət sizге. Біздің тапшыруының мұңлы сандуғашы Gülzada Samigulina. Еш көрген асып болсын сізне. Рәхмәт. Біз достар, үшінші үлішімізге көшеміз. Әлгі үліште біздің тип ойыншылар видео сұрауға жауап іздейлер. Әйінді әлгі видео сюжетларда түшірге риза болған, әр кімге біз өзіміздің шексіз, зур рәхмәтлерімізді жеткіреміз. Bu alqışlar sizге рәхмәт. Bu yazmalarda алар бір нинди әзірліксіз, таныш булмаған жырны жырларға тырышачаклар. Сіз инде аны аңлап алып, түгел итеп, исемен әйтеп бирергә тиеш буласыз. Түгел исеме керек булачак. Уен дәртін юғалтмыша, зихінләрні шуалтмыша, үшінші үлішіне башылыйбыз! İxtibar bilen qarıyız birinci video yazma. Qarnaqışdı ağlap. Yürek sırı. Yürek sırı, dürüst eytesiz. İndi video başlanır ağzından yüreğime ettirdim. Duram tüpesine qaramayısın. Ben bildim. Nedir bu drama Sırası bildim. Gülzada Pamalaviç. Sözlerin bilesiz demeler ekin tügel isimlerin. Bu yılımızın şartları ulda bulsa isimi tügel bulurga tiyiş. Şuna göre de Gülzada hanım dürüst cevap verdi. Hemanın 70 baldızlar. Aferin. Aferin deyip aytırga kirektir şu orunda.
тәртибен аңладык, шулаймы? Икенче сорау. Игътибар. Карыйбыз. Сездән яхшылар. Беренче итеп ул Резида ханым өлгерде. Инде уен коралын күтәреп, азга гына соңга кылдыгыз Альбина ханым. Тыңлыйбыз сезне, төгәл җавап кирәк, төгәл җавап кирәк. Резида ханым, Альбина ханым. Кошларым. Кошларым, афарин, афарин, алкышлар. Кошларым. Азат, мин бер икән нәрсә әйтеп китәсем килә. Бу безнең әлбәттә үзебезнең җир шагыйрәбез Нәкия апа Юсупованың сүзләре. Васим Әхмәтшин шулай ук ул безнең төбәктән чыккан композитор бит. Ул элек Нуқра дулкыннарының ирле хатыннар җитәкчесе булып эшләделәр. Име? Аннары Нәкия апаның әле аның безнең район газетасында 300-дән артык хикәя һәм шигырьләре язылды. Ул шундый билекле кеше, әминә бу кошларым шигырь җыры алыңа популярлык алып килде. Фәнис Нәбиуллин язган "Эй Мамадыш" җыры ул безнең хәтта районыбызның гимны дип әйтсәк тә була. Кем әйткәндәй, Нәкия апаны без барыбыз да шул хәтле хөрмәт итәбез аны. Резида, рәхмәт сиңа, аның җырын белгән өчен. Мин башка сүзем юк. Рәхмәт. Ой, рәхмәт. Үз тарихын белгәннең киләчәге бар ди халык. Рәхмәт сезгәлеге таныштырып китү өчен. Рәхмәт әлеге мәгълүматлар өчен. Менә шулай моңлана безнең инде уеныбыз азагына да якынлашкан, мөхтәрәм дуслар. Безнең тапшыруның соңгы сорауы килеп җитте. Шуңа күрә кем әле үзенең җаваплары белән канәгать түгел, игътибарлырак булсын. Тапшыруның соңгы сорауы. Игътибар. Өченче видео язма. Әгәр кыюсызланып, кем җавап бирә? Һәрбер. Менә. Резида ханым карап торды. Балаларга Фатиха менә. Балаларга Фатиха әлбәттә. Балаларга Фатиха. Булды. Сезнеке 80 балл. Тәбриклибез. Афарин. Роберт Тимирбаев ки Гөлфия Юнусова сүзләре. Alır
Достар, безнең үшенче өлешебез дә азагына якынлашты һәм көтеп алынган барлык мизгел вакыты üçенче уенчыбызга Альбина Валиевага килеп җитте. Инде янәдән таныштырып киттер өчен сүзне без Валерий әфәндегә бирәбез. Рәхмәт итегез. Валерий Васильевич. Менә шундый кояш нуры сыман елмаеп чыгып баса ул безнең кырга. Альбина ханым турында шулай ук бик күп сөйләп була. Альбина ханым Казан Дәүләт мәдәният институтын тамамлаганнан соң режиссура бүлеген тамамлый ул. Туган ягына, туган туфрагына намуслы булып калып, үз җирендә хезмәт итәргә кайтты. Һәм инде менә 31 елга якын Шәтче мәдәният йортында эшләп килүче халык театрының режиссеры булып эшли. Инде безнең җирлектә уздырылучы һәрбер чараның сценарий авторы да ул, бик яхшы оештыручы. Һәм инде күп кырлы usta şəxsləri bizning birsi deyə aytası kilər. Зур рәхмәт. Альбина ханым, хәзер без сезнең бәхетегезне сынайбыз. Куркыныч яңгыраса да алай куркыныч түгел, борчылмагыз. 0 минуты була, борчылмагыз. Юк, алай димәгез. Алай юрамагыз әле. Игътибарыгызны экранга юнәлтегез. Безнең балалар алмашынып тора. Уен коралларын сөйләп әйтегез әле. Мин үзем дә шундый кеше була, дип басып йөрергә яратам, шау-шуны бик яратам, тормышымда шундый, димәк минем ударныйлар барабаннар. Бермә уен коралы. Шигәле. 30 бал, афарин. Афарин. 0-ның исе дә килми монда. 30 бал сезнеке нәтиҗәдә 40 бал. Тәбрикләйбез. Николай абый сезгә. Сезнең өчен катыракта сөенде дип әйтәсем килә. Мин бик яратам ударны. Шатлыгыз белән уртаклашыр өчен җырлык әле сәхнәсе үзегезне көтә. Әйдәгез, рәхим итегез. Рәхим итегез. Барлык мизгел. Aktı taşı kar suları, Şuşu indi yaznan yarsa taşuları. Aktı bizden kar üstünde kalgan izler, Aktı yağbigen birge salgan izler. Karalar yağar, bütün нәрсә kalgan gibi kar astında. Aylarda da, yıllarda da, günlerde de seni gördüm aylar, yıllar ağaçında.
Режиссер инде дуслар, бар күңеле белән яшәп күрсәтте. Һәммә безгә дә үзе бер мини-спектакль дип әйтәсе килә. Спектакль үзеге караган сыман булдык. Рәхмәт сезгә әлеге моңлы башкару өчен, Альбина ханым. Бик зур рәхмәт. Искитмәле башкара. Димәк инде төп нәтиҗәләр чыгарыр вакытта килеп җитте. Әйе, дуслар. Беренче уенчыбыз Резидә Гобайдуллина 30 балл иясе. Икенче уенчыбыз Гөлзәдә Сәмигуллинаның 80 балл. Һәм инде өченче уенчыбыз Альбина Вәлиева 40 балл иясе. Тәбрикләйбез. Җырлык әл тапшыруының җиңүчесе Гөлзәдә Сәмигуллина. Татар җырын югары зауык белән башкарып милли моңларыбызга мәхәббәт тәрбияләгән өчен дигән мактау дипломы белән бүләкләнә безнең җиңүчебез. Рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт. Безнең әле бүләкләребез моның белән генә тәмамланмый. Һәрбер уенчыга без филология фәннәре докторы, Татарстанның ат казанган фән эшлеклесе, профессоры, төрки телләрне өйрәнү академиясының мөхбир әгъзасы Фәрит ага Йосыповның бүләкләрен тапшырабыз. Әлеге мирас өйрәнелер, зур сәхнәләрдә яңгырар дигән өметтә, әлбәттә җырлык әле дә килеп янәдән яңгырасын әлеге җырлар дигән өметтә бирәбез әлеге бүләкләрне. Рәхмәт сезгә. Иң изге теләкләребез. Шулай итеп, мөхтәрәм безнең тапшыруыбыз озагына да якынлашты. Бүген бездә кунакта үзләренең сәнгатьләре белән горурланып яшәүче Мамадыш районы Шәтче авылында яшәп иҗат итүче үзешчәннәр булдылар. Телебезне, милли үзенчәлекләребезне, җыр-моңларыбызны саклап калу безнең уртак бурычыбыз, дуслар. Иҗади уңышлар сезгә, тагын очрашулар насыйп булсын. Сезгә, хөрмәтле тамашачылар, үзебезнең иҗат төркеме Алина һәм Азат Кәримовлар исеменнән исәнлек, саулык, күңел тынычлыгы теләп, сау булашабыз. Җырлап яшик!